Xeyirli kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова. Бүгінгі шығарылышта. Сәнгать мәктәбе ишекләрен ачты. Яңа күлмәк кигән мәктәпнең беренче кунаклары турында безнең репортаж. Рузаль Минхажев Казанны яулый. Отаным Татарстан журналистлары Рузаль белән танышу өчен Метрейгә килде. 1-2-3 бездә күлмәк көч Мөслимдә Россия чаңгы юлы бәйгесе үтте. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак рәсми хәбәрдән башлыйбыз. 4-нче чакырылыш Мөслим муниципаль район советының 5-нче сессиясе үтте. Аның эшендә Татарстан Республикасы президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сафаров, Татарстан Республикасы буенча баш медик-социаль экспертиза җитәкчесе Ригель Низамов, Татарстан Республикасы Дәүләт советы депутаты Альберт Хабибуллин катнашты. Сессиядан Әлфинур Ногманова репортажы. Татарстан Республикасы президенты ярдәмчесе Әсгат Сафаров балалар сәнгать мәктәбен ачу тантанасында катнашты. Балалар кунакны шигырьләр сөйләп каршы алдылар. Мәктәпнең кабинетлары, класслар белән танышып чыккач, Әсгат Сафаров башкарылган ремонт эшенә югары бәя бирде. Тем, что здесь готовят настоящих граждан своей страны. Огромное слово благодарности Бигзу Рахмат Сергея, Зашуэрге, глава Воронга, Чебургуден, Президент ярдәмчесе Мөслимнең мотор урыннары белән дә танышып чыкты. Кояшлы Кыял зона паркында зәвык белән башкарылган эшләр, Агромастер җитештерү компаниясендә алып барылучы эш күләме, җитештерелә торган продукциядә Әсгат Сафаровта зур кызыксыну уятты. Мөслим халкының лаеклы яшәү рәвеше аның хезмәт сөюендә дип тә билгеләп үтте ул үз визитында. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Бүген ремонттан соң балалар сәнгать мәктәбе ачылды. Аны ачу тантанасында Татарстан Республикасы президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сафаров катнашты. Моннан тыш Әзгат Сафаров тагын берничә объектта булды. Утырышта шулай ук район советы депутатлары Татарстан Республикасы президенты аппаратының ведомстволарының жауаплы хезмәткәрләре, инвесторлар, авыл хуҗалыгы формированиелары, оешма предприятие җитәкчеләре дә бар иде. Сессия утырышының көн тәртибе буенча район башлыгы, район советы рәисе Рамил Муллин 2020 елда районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре белән таныштырды. Авыл хуҗалыгы тармагындагы уңай динамика, мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау, спорт өлкәсендәге уңышларны бәян итте. Алда торган хуҗалык елына бурычлар билгеләде. Аллаға шükür biz bu yılını matur kazanışlar bilen yumgaklıyor aldık. Tulayım avul hocalığı işmalları yıl dövründe 2 milyar 500 milyon somluk produksiya yetiştirdi. Bu uzgan yıl bilen çağıştırganda 37%'a ösüşte varamiz. Azakınçı yıllarda 50 tarmakka avul hocalığı yönelişinde 7 milyardka yakın investisiya kiritdi. Bu iskitkiç zor summalar. Сессия утырышында шулай ук район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Валиевның, Мөслим урта мәктәбе директоры Илзир Мадияровның өстәмә чыгышлары тыңланды. Әсгат Сафаров районның социаль-икътисади күрсәткечләр буенча күп позицияларда республика рейтингында алдагы урыннарга күтәрелә баруын билгеләде. Соңгы елларда районда республика программалары нигезендә Европа стандартлары югарылыгында алып барылган төзү яңарту эшләренә югары бәя бирде. В формате работают и лицей, и колледж, и другие объекты образования, Краеведческий музей, районная библиотека, мы там сегодня заглянули. Таких подходов инновационных, правильных, современных, не все районные центры могут гордиться. В этом плане вы молодцы, все они служат сохранению и дальнейшему развитию духовно-нравственных ценностей, родного языка, образования, культуры, традиций нашего народа. И важно, чтобы они были наполнены интересными, творческим содержанием, мероприятиями, в первую очередь направлены на формирование любви к истории родного края, к литературе, искусству. Все это у вас есть. 2020 елда ничек без план буенча барган, 2021 елда также шулай ук эшләячәкбез. Районда социаль юнәлештә шулай ук уже район җитәкчесе әйтеп китте, безнең сөт комплексы ачыла. 2021 елга без полностью 1200 башны тутырып бетерәчәкбез һәм 2021 елның ахырына планлаштырабыз 1200 баш икенче тармакны да ачырга. Мәгариф учрежденияларында билим һәм тәрбия бирүдә кулланылучы инновацион технологияларга, заманча алымнарга республика районнары гына түгел, шәһәрләрдә көнләшерлек диде ул.
Сессияда республика һәм районыбызның халык хуҗалыгы тармаклары үсешенә зур өлеш керткән райондашларыбызга хөкүмәт бүләкләре тапшырылды. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов, Минзәлә урманчылыгының Усы участок урманчылыгы участок урманчысы Ринат Гыймранов, Кортлар һәм инвалидлар интернат йорты директоры Гөлнар Шакирҗанова, Үзәк хастахана педиатры Резида Мөҗипова, район башкарма комитеты җитәкчесе Рафаэль Демедов һәм сәнгать мәктәбе укытучысы Дилбәр Сәлихҗанова мактаулы исемнәргә лаек булды. Әлбәттә, бүгенге шундый матур хөкүмәт бүләге алу белән мин горурланам, сөенәм. Минем хезмәтем, минем коллективым белән бергә алып барган эш нәтиҗәсе бу. Үзебезнең коллективыбызга да бердәм булып, матур нәтиҗәләр белән киләчәктә эшләргә язсын. Сәнгать өлкәсендә эшләүемә 30 ел. Шушы дәвер эчендә күпме укучыларны, төрле укуларына укырга керттек. Һәм инде менә шушылай минем хезмәтемне бәяләгән өчен җитәкчелеккә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Минем теләгем шул, сәламәтлек бөтен кешегә, бердәмлек, сабырлык һәм бергә инновацион методлар кулланып, Әсхәт Әхмәт әйткән сүзләрен кабатлыйм, алга барырга. Әлфинур Нурманова, Динар Минхажев, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Авыл җирлекләрендә җыеннар төгәлләнде. Соңгы җыеннар Боек һәм Октябрь җирлекләрендә үтте. Шул хакта тулырак Әлфинур Нурманова. Боек җирлегендә узган җыенда җирлек башлыгы Мурат Фәхрилгаянов узган елда башкарылган эшләрне барлады. Алар шактый, сәфәрдә 400 метрдан артык юл ремонтланган, Дусай клубының түбәсен алыштырганнар. Боекта зират кыймасы яңартылган. Башка җирлекләрдән аермалы буларак Боекта авылларның иминлеген тәэмин итүче янгын сүндерү посты эшли. Алар янгын чыккан очракларда районның башка төбәкләренә һәм Башкортстан авылларына да ярдәмгә ашыга икән. Профилактик чаралар күрсәтәбез инде без һәрбер хуҗалык тәҗриб предупреждать жылның 4 фасылында да хуҗалык буенча йөрибез, хуҗалыклар буенча йөрибез. Безнең инде 300дән артык хуҗалык, шуларның барысында да йөреп чыгабыз. Авылда белем һәм тәрбия бирү, халыкка медицина хезмәте күрсәтү торышына да бәя бирелде. Боек авылы фельдшеры Рәйлә Гафурова диспансерлаштыру һәм профилактик чаралар турында сөйләде. Барлык условияларда бар. Су кергән, канализациясе бар. Халык бик яратып йөри фапка. Дусай авылына яңа карамалдан Элфия апабыз килеп эшләй. Сәфәр авылында фельдшерыбыз юк. Әмма ләкин сәфәрләр көннәрдә транспорт бар, миңа киләләр, курс лечения алалар. Быел үзара салым акчасына авылның яшәешен тәэмин итүче агымдагы эшләрдән тыш, урам юлларын, су системаларын төзекләндерү, Дусайда клуб ремонтын дәвам итү, Боек клубында музей бүлмәсе ясау кебек эшләр каралган. Җирлектә быелдан башлап 65 яше тулган һәм аннан өлкәнрәк юбилейларны котлауны оештырырга булганнар. Җыенда бер юлы 5 юбилейр авыл җирлеге башлыгы ветераннар советы исеменнән котлаулар һәм бүләкләр кабул итте. Октябрь җирлегенә керүче 4 авылдагы 233 ихатаның 177сендә генә кеше яши икән бүген. Эш яшендәге 168 кешенең 66сы читтә яшәп эшли, читтә эшләп тә авылда яшәүчеләр саны 69. Авыллар картая. Бала саны җитмәү сәбәпле бакча ябылган. Башлангыч мәктәптә нибары 4 бала укый. Һәрбер ветеранга телефоннан мөрәҗәгать иттем. Аларның сәламәтлекләрен, нинди теләкләре барын, хуҗалык җитәкчеләренә, бөтен әйберләрне. 80 яшь тулган ветераннарны котлау белән мәшгуль булдык. Авыл җитәкчесе миңа каршы килмәде. Аның белән бергә утырып китәбез дә 80 яшь тулган кешене котлап кайтабыз. Аңа кечкенә генә күчтәнә чыгабыз инде. Узган ел үзара салым акчасына Октябрь авылы чишмәсенә илтүче юлны тыкрыкны төзекләндергәннәр. Сөякәй, Әндереш авылларында урам юлларын ремонтлаганнар. Ел дәвамында юлларны тәртиптә тоту, урам утларын карап тору өчен шактый финанс сарыф ителгән. Мин эшләгән вакытларда урамнар җырып йөрмәслек иде инде. Авыруларга бара башласам да бер яктан икенче якка чыгуы бик авыр иде. Менә шуңа сөйнәм. Хәзер көн саен урамнарга чыккан саен, кибетләргә барган саен урамнарыбыз яхшы. Яңгыр яуса да, кар яуса да, буран булса да, әйбәт юллардан йөрибез. Сулар белән проблема юк. Генә проблема булса да, безнең үзебезнең җирлек җитәкчебез бик яхшы кеше, аңа мөрәҗәгать итәбез. Ул тиз арада инде бу проблеманы шешәргә юлын таба. Авылдашларыма да рәхмәт, аңа ярдәм иткән кешеләргә дә.
Быйыл үзара салым акчасы хисабына башкарыласы эшләрдә тәгаенләнгән. Салым акчасын 700 сумнан җыярга планлаштыралар. Әндерештә 1000 сумнан дип билгеләгәннәр. Җыелган акчаны урам утларын, юлларны карауга, буш ихата алларын чабу кебек эшләргә тотарга ниятлиләр. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Совет гаскәрләренең Әфганистаннан чыгарылуына 32 ел булды. Шул уңайдан сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексында искә алу чарасы үтте. Анда район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, Муслим һәм Сарман районнары хәрби комиссары Дашгин Гасанов, оешма предприятиеләр һәм мәктәп коллективлары катнашты. Бу көнне Афган җирләрендәге утны кичеп кайткан һәрбер совет солдаты көтеп ала. 10 елга сузылган мәхшәрдә районыбыздан 128 егет катнашты. 6 райондашыбыз шул сугышта һәлак булды. Исән-сау кайтканнарның да күбесе инде вафат. Бүгенге көндә җирлегебездә 48 Афган сугышы ветераны яши. Без бу көнне бик нык көтеп алдык. Чөнки бу вакытта минем бер туган инем Айдар армия сапларында хезмәт итә. Һәм күрше егете Тимеркеев Глус. Авылыбыз белән көттек буларны чыгуын. Яңадан моның эше авыр сугыш хикмәтләре кабатланмасын. Дөньялар тыныч булсын. Ел сайын мына шулай 15 февральдә Совет гаскәрләренең Афганистаннан чыккан көнендә мемориал комплекска җыелышып, бер-беребезгә очрашып, үлгән иптәшләрне искә алып, яшьле мәктәптә укучылар белән очрашып, мемориал комплекста инде шәшкәләр салып, менә шулай ел сайын бер традициягә әйләнде инде. Афган 84-86 хезмәт иттем. Инде семьядан 3 хезмәт иттек. Минем абый улысы 79-81, уртанчысы 83-85 хезмәт иткән. Алар мәрхүм инде, урыннары җәннәттә булсын. Армия искә төшәйін, җегетләр белән аралашып торабыз, сөйләшеп торабыз. Инде ул онытыла торган әйбер түгел инде ул армия. Афганстандагы сугышның бөтен дәһшәтен бары тик шул ут эчендә йөргән афганчы гына сөйләп бирә аладыр. 1 минут тынлыктан соң афганчылар йөрәк түрләрендә йөрткән хис кичерешләр белән уртаклаштылар. Митинг тәмамлангач, Афган сугышы ветераннары хәрби хезмәтләрен үтәгәндә һәлак булган райондашларыбызны искә алып, билгесез солдат һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Бу көнне Үрәзмәт авылында да тантаналы чара узды. Афган сугышыннан кайтып, 2019 елның июнь аенда һәлак булган Ильяс Нургалиевның төп йортына элмә такта куелды. Яшем минем Афган сугышында катнашып кайтканнан соң шушы җирлектә яшәде, эшләде. Без инде монда 92 елдан бергә кавышкан, 92 елда кавыштык инде без январь аенда. Шуннан бирле бергә яшәдек. Сугышканнан бер дә искә алып сөйләргә яратмады, күңел яраларын кузгалтасы килмәде. Үрәзмәт авылында да Совет армиясы тарихының аерым вакыйгаларын искә төшереп, кисәтеп торучы кечкенә генә бер объект барлыкка килде. Әлеге Әлмәтакта Үрәзмәт авылында яшәүче олысы һәм кечесе күңелендә горурлану хисләре уятсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Тагын бер чара район китапханәсендә үтте. Китапханәдә өлкәннәр Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Альберт Хабибуллин белән очрашты. Узган атнада Мөслимгә Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Альберт Хабибуллин килде. Мөслимнең матур урыннары белән танышканнан соң депутат район китапханәсендә халык белән күреште. Аларны борчыган мәсьәләләр буенча киңәш тәкъдимнәрен бирде. Мин бүген инде иске бәрәштән килдем. Үзебезнең сайланган депутатыбыз белән очрашу өчен. Минем бик нык авырткан җирем сугыш ятимнәренә бернинди өлгәтә һәм бернинди ярдәм юк. Менә мин 82 яшькә җиттем. Минем әтиемнән 3 тиндә файда алганым юк. Шушы теманы кузгатырга дип килдем. Депутатлар белән очрашу кирәк. Инде мин бу депутат белән икенче тапкыр очрашамын. Алдагы көннәрдә дә очрашырга хәзер насыйп итәләр. Үзе китапханәдәге очрашу җылы атмосферада узды. Шәхси сорауларына җавап алырга бу көнне шактый райондашларыбыз килгән иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Бәхетле хатын-кыз нинди була? Бәхет сире нәрсәдә? Җирлегебездә яшәүче мөселман хатын-кызлар мизгел яшьләр үзәгендә узган чарада әнә шул сорауларга җавап эзләде. Теманы Әлфинур Нугманова дәвам итә.
Бүтін дөнья хижап көненә багышланган кичәдә мөселманча киенүнең фазиләтләре турында гына сөйләшеп калмадылар. Бу аңлашыла да, чөнки гүзәл затларыбыз яшәү рәвеше һәм кылган гамәлләре белән дә, ичке дөньялары белән дә матур һәм иң мөһиме бәхетле булырга тиеш. Ә моңа ничек ирешергә? Мәңгелек бәхеткә юл каян? Бергәләп шул сорауларга җавап табу максаты куелган иде. Хатын кызның бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешү серләре турында сөйләштек. Чөнки бу дөнья белән генә калып булмый. Яшь кызларыбыз өчен бу бик файдалы мәгълүмат дип уйлыйм. Аларның әле тормышлары алда. Шуңа күрә фикерләп, аңлап яшәсәләр әйбәт булыр иде. Яршалы шәһәреннән килгән кунак туристлык агентлыгы директоры Гөлнара Галимуллинаның чыгышы мәҗлестә күтәрелгән теманы тагын да тулыландырды. 2 югары уку йорты тәмамлаган Гөлнара ханым ничек дингә килүе, хиҗаб кия башлауы һәм бизнеска ничек кирип китүе турында сөйләде. Пригласили меня на такое красивое мероприятие, дали возможность выступить перед такой доброжелательной аудиторией. Тема выступления моего была хиджаб и бизнес. Я рассказала о том, как я пришла в религию, как я одела хиджаб, как я это совмещала со своей основной работой, со своей деятельностью как директора туристического агентства, какие сложности в связи с этим я испытывала, как их преодолевала. Шарага Мөслимдәге орта мәктәпләрдә укучы кызлар да чакырылган иде. Кызларга матурлык, нәфислек өстәүче, мөселманча киенүгә тартылу хисе балаларыбызда кичкенәдән үк формалашсын иде ди чараны оештыручылар. Балалар кичкенә вакыттан исламча яшәргә, исламча фикер йөртергә, күңелләрендә яктылык, йөрәкләрендә изгелек тутырып, аларның яшәүләре, үсүләре безнең барыбызга да куаныч һәм шатлык булыр дип өметләнәбез. Укучы балалар мәктәптә белем алганнан тыш, алар инде бүтән яктан да гыйлемле булырга тиешләр дип уйлыйм. Һәм бу очрашу, аннан соң Чаллы шәһәреннән килгән Гөлнара ханымның мастер-классы бик үтемле булды. Балалар да үзләренә кирәкле эш гамәлләрен киләчәктә кулланырлар дип уйлыйм. Мөселман хатын-кызларының актив тормыш белән яшәвен, кул эшләре белән яратып шөгыльләнүен чагылдыручы күргәзмә дә күпләрдә кызыксыну уятты. Яшь кызларыбыз утыра, менә аларга бигрәк тә файдаланыр инде. Бүген һәр кайсы инде аның менә шуннан нидер сабак алып, гыйлем алып, нидер тәҗрибә алып, уйланып, әле кызларыбыз кайткач әле әниләрегез белән кемнәрнең әйбиләре бар әле сөйләшеп, фикерләшерсез. Кичә әнә шулай ишкерсез һәм җылы атмосферада үтте. Анда катнашучыларны озакламый узачак вәгазь бәйгесенә дә чакырдылар. Әлфинур Нугманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Район мәктәпләрендә берничә ел инде тормыш дәресләре үткәрелә. Тормыш дәресләрендә күренекле якташларыбыз, танылган шәхесләр катнаша. Алар балаларга тормыш дәресе бирә. Күбәк урта мәктәбендә узган дәрестән безнең репортаж. Февраль айының тормыш дәресе батырлык темасына багышланган иде. Дәрестә Күбәк урта мәктәбенең өлкән сыйныф укучылары катнашты. Кем ул ватанпәрвәр? Бүген батырлыкка урын бармы? Дәрестә укучылар шушы сорауларга җавап эзләде. Безнең бүгенге дәресебезнең темасы туган якны ярату һәм ватанпәрвәрлек темасы иде. Укучылар үз идарәсе членнарын катнаштырдык, алар актив катнаштылар. Айзатыбыз бик матур итеп алып барды. Аларга бик зур рәхмәт. Һәм инде укучыларга менә шушы ватанпәрвәрлек турында аңлатырга тырыштык, видеолар күрсәттек. Аларга ниндидер күңелләренә үтеп кергәндер дип уйлыйм. Тормыш дәресендә Мөслим матбугат үзәге җитәкчесе Римма Авзалова катнашты. Кунак укучыларның сорауларына җавап бирде. Туган якка мәхәббәт турында сөйләде, ватанпәрвәрләргә бәя бирде. Балаларны тырыш булырга, хыялларына тугры калырга чакырды. Хәрби хезмәткә киткәндә, армиягә киткәндә шундый ябык кына, бәләкәй генә кебек, әти-әни канат астыннан чыкмаган, ничекләр хезмәт итәр инде, бигрәк юаш инде дип калдык кайберләре. Алар армиядан шундый егет кенә түгел, ир-егет булып, русча әйткәндә возмужавший, шундый инде үз-үзенең нәрсә теләгәнен белгән, кая барасын белгән, туры максатлары булган егетләр булып кайттылар. Патриотизм минем өчен ул туган илеңне ярату, аның белән горурлану.
Мен үземә патриот дип саныйм, чөнки мен туган илемнең тарихын беләм, табигаты белән горурланам, яратам һәм ата-бабамнарның, әби-бабамнарның куйган эшләре белән, батырлыклары белән горурланам. Уку елында безгә бик төрле уңышлы кешеләр килә. Алар безгә үзләренең тормышы турында сөйләр, безне тормышта ничек үзебезне тотарга өйрәтәләр. Дәрес барышында укучылар патриотик рухтагы видеороликлар карады. Сыйныфташларын илебезнең батыр уллары белән таныштырдылар. Укучылар һәм укытучылар ватанпәрвәрлек турында сораштыруда да катнашты. Манира Арсланова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Райондашларыбыз спортның кышкы төрләре белән ныклап шөгыльләнеп калырга ашыга. Узган атнада кояшлык ял зонасында Россия чаңгы юлы ярышлары узды. Елдан-ел популярлаша баручы масса күләм бәйгедә оешма предприятие коллективлары, мәктәп укучылары, өлкәннәр, гаиләләре белән спорт яратучылар чаңгыга басты. Шул хакта тулырак Эльфинур Ногманова репортажында. Барыгызга үндим. Сәламәт тормыш алып барырга, инде безнең үткән ел сәламәтлегебезгә игътибар бирергә бер индәү булгандыр. Шуңа күрә ширдән Курыкмыйча, сау сәламәт булып, матур итбарыбызга яшәгән насыйп булсын. Алдан заказ бирсәң дә февраль уртасында мондый һава торышы булмас иде. Кояшлы, җылы көн, дәртле музыка, үзешчәннәр чыгышы чарага бәйрәм рухы өстәде. Күренеп тора, Мөслимдә чаңгы спортын үз итүчеләр арта бара. Күпләр үз чаңгылары белән килгән. Чөнки мондый акцияларда гына түгел, көн саен чаңгы трассаларына чыгучылар да күп хәзер. Без ел саен катнашабыз, бер 3 ел инде хәзер подряд. Быел бигрәк тә күңелле көн җылы булганга, кешеләр дә күп. Шуны әйтәс килә, тагыла күбрәк катнашсыннар кешеләр. Бу бик кирәк, чаңгыда йөрсәң бигрәк тә үзең яшәреп киткән хис итәсең. Барлык мөселманнарны шунда чакырабыз. Юллары әйбәт, шуларга шундый әйбәт яхшы. Елмар Сәйд Галиев дигән егетебез көн саен топтап кына тора безгә чаңгы юлларын. Йөрергә рәхәт күңелле. Үзегә сәламәтлек өчен файдалы. Бигрәк тә өлкән яшьтәгеләр сәламәтлекләрен ныгыту өчен көн саен спортның үзләре яраткан төрләре белән шөгыльләнә. Максут Мирсаитов бу кышта гына ныклап дуслашкан чаңгы белән. Мин үзем быел кыш башыннан бирле чаңгыда йөрим, үземә чаңгы алдым. Шуның өчен яшьтән үк чаңгы спортын яраттым, үз иттем. Бу чаңгы белән йөреп кайткач, киңәеп китә күкрәкләр. Беренче булып стартка мәктәп укучылары басты. Аннары оешма предприятие коллективлары чаңгычылары, алар артыннан җитәкчеләр кузгалды. Җиңүчеләр 8 номинация буенча билгеләнде. Мистер Чаңгы юлы исеменә район башлыгы Рамил Муллин лаек булды. Камилә Әхмәтвалиевага Мисс Чаңгы юлы исеме бирелде. Иң актив оешма номинациясендә Туган як агрофирмасы, иң актив җитәкче номинациясендә Мөслим гимназиясе директоры Азат Мирзаянов бүләкләнде. Biz yılda kolektif bilen şu sport boyunca türlü yarışlarda katnaşabız, türlü aksiyalarga koşulabız. Etiyenilerde, balalar da, okutuşular da kolektif bilen sport bilen şugullanırlar. Hem alarını da tartırga tırışabız indi, aileler bilen birge. Иң өлкән катнашучы исеменә быел да Мөслимнән 76 яшьлек Рафис Хабибуллин, иң яшь катнашучы титулына 6 яшьлек Азамат Сабитов лаек булды. Мөслимнән Вәлиевләр иң актив гаилә буларак танылды. Балалар белән лыжа шуырга йөрибез, шулай семьям, гаилә белән. Анан балаларны белән коньки шуырга барабыз, әти дә шуа, уртанчы малайыбыз да шуа. Ул үзе уртанчы малай баскетболга йөри. Чаңгы шуырга яратам, коньки да шуырга яратам. Старт сызыгында ук башкаларны күпкә артта калдырып алга ыргылган Ислам Гыйлметдинов финишка да зур аерма белән беренче килде һәм җиңүгә омтылыш номинациясе җиңүчесе булып танылды. Мин әти белән монда гел килеп шуам, үземнең лыжа белән. Бүген әти килмәде, ул эштә булды. Ул да шурыем, подготовиться иттем инде бу ярышка. Вакыт булмаганда авылда гына шуып керәм. Вакыт булганда кич әти белән монда 1-2 сәгатькә чыгабыз. Тойгылда улыннан килгән Азат Нуриев әнисе эшләгән хастаханә коллективы өчен тырышкан. Трасса уртасында хәл бетсә дә, дистанцияны ташламаган ул. Юл уртасында хәл бетте, ял итеп алдым әзгенә. Мин Тойгылда авылында укыйм, әни белән һәм апайым белән килдем. Алар да шудылармы соң? Әйе. Апайым 10 яшь, улар бик шуга өйрәнмәде. Мен әзгенә өйрәтәм шуарга.
Кызлар арасында Эльвира Хафизова да җиңүгә омтылыш номинациясында билгеләнде. Укучылардан Рания Абдуллина, Озат һәм Илмир Нуриевлар, ветераннардан Максут Мирсаитов, Илмир Вафин да бәйгенең истәлек бүләкләренә лаек булды. Номинацияларда җиңүчеләргә истәлек бүләкләре, мактау грамоталары һәм статуэткалар тапшырылды. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Узган елларда оешма предприятие һәм авыл җирлекләре командалар арасында кышкы спартакиада уеннары дәвам итте. Командалар итекле футбол бәйгесендә көч сынашты. Быел спартакиада уеннарында итекле футболда булачагын белгәч, күпләрнең йөрәге җилкенеп куйгандыр. Ни дисәң дә, ир егетләр өчен туп тибеп үскән балачакларына кайту форсаты бит ул кар өстендә футбол уйнау. Шуңадырмы Мөслимдәге яшьлек спорт комплексына шимбә көнне оешма предприятие командалары белән бергә җанатарлар да күп килгән иде. Ярышларында урамда инде үткәрергә уйладык инде. Шул инде оешмаларга килгәндә бик теләп киләләр. Инде командалар инде барыбер теге әз генә булса да сирәгәйде, инде бары теләп уйнаучылар бар инде. Бәйгедә 9 команда көч сынашты. Беренче булып футбол кырына район эчке эшләр бүлеге һәм үзәк хастаханә спортчылары чыкты. Әйтергә кирәк, уен киеренке барды. Һөҗүмчеләр әледән-әле атакага ташланса да, капкачылар да уяулык күрсәтте. 2 тайм дәвамында бер капкага да туп кермәде. Төп уенда исәп тигез булганлыктан пенальти типтеләр. Анысы да шактый озакка сузылды. Ахыр чиктә хастаханә командасы хукук сакчыларын 1-0 исәбе белән җиңелергә мәҗбүр итте. Күңелле үзе, яшьләр искәчә элек иске паркта футбол площадкасында уйнап үскән вакытлар искә төшә. Шу бик күңелле, авыр инде, привычныйрак залда уйнау рәхәтрәк инде, бусы да бик күңелле бара. Мәктәпләрнең берләштерелгән командасы инженерлык шелтәрләре җәмгыяте спортчыларын тиз чүктерде. Уенның 7нче минутында беренче, тагын 2 минуттан икенче тупны керттеләр. Быелгы кышкы спартакиада уеннарына да өметләр белән киләбез. Һәр вакыт безнең алда бер максат җиңү. Инде мондай беренче тапкыр кышкы спартакиада итек белән футбол уйнау кебек әйберне күрәбез. Бәләкәй чакта инде безнең авылда уйнаган бар, шуңа күрә минем өчен ят әйбер түгел. Шуңа күрә булдыралган кадәр уйнарга тырышабыз, җиңәргә тырышабыз. 2 уеннан соң футбол кыры бозлавыкка әйләнеп калды. Таеп егылулар, үмәкләшүләр дә булды. Уен никадәр авыр булса да, җиңүгә омтылыш көчле иде. Киеренке бәйгедән соң мәктәпләрнең берләштерелгән командасы беренче урынны яулады, икенче урында район үзәк хастаханәсе, өченчедә район башкарма комитеты командалары. Яшь чагыннан спортны яратадыр инде, вообще футболларны, егәрне. Biraz ayttılarda yaş çağında, savantıylarda, yarışlarda yerdim, turiste. Televizyon sportlarını qarayın pastayanı. Şoňa elekten qalgan bir türlü hobby bolup turýandyr indi, dürüsüňi aýtkanda. Якшәмбе көнне авыл җирлекләре командалары футбол типте. Уен нәтиҗәләре буенча Түбән Табын авыл җирлеге командасы беренче, Яңавыз спортчылары икенче, Мәтрәйлеләр 3нче урынны алды. Бу якшәмбедә хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында канат тартышу һәм шорт-трек буенча ярышлар узачак. Әлфинур Нугманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау буллашам, исән-имин булыгыз һәм якынлашып килүче бәйрәмнәр белән сезне. Хөрмәтле мөслимләр, районыбыз кунаклары, сезне танылган көрәшче һәм хокымдар Курбанов Фәрит Камил улы истәлегенә үтүче 4нче Республика Татар милли көрәш бәйгесенә чакырабыз. Бәйге Татарстан Республикасы Мөслим муниципаль районының Мөслим авылында, яшьлек спорт комплексында уза. Башлана 10 сәгатьтә. Рәхим итегез. В детстве каждый выбирает свою дорогу жизни. И именно от этого выбора во многом зависит судьба человека.
Главное – встать на правильный и безопасный путь.